Bu günlerde barası jirge oldan әзерләнеп картаны карап чыгарга киңәш ителәм. Чөнки башкалада узучы халыкара уеннар вакытында кайбер урамнарда транспорт хәрәкәте шикләнә. Менә без хәзер Сибгат Хаким урамында торабыз. Абдулла Бишурин урамыннан Чистай урамына кадәрге өлеше ябык булачак. Менә аны кырылмалар белән уратып алганнар. Чөнки Татнефть арена турнир узачак мәйданнарның берсе. Киләчәк уеннары Бәшир Рәмиев исемендәге АТИ-паркта да уздырыла. Шуңа күрә аның кашындагы машина кую урыннары ябык булачак. Шулай ук Хади Такташ, Спартак һәм Марсель Сәлимҗанов урамнарында шикләүләр кертелә. Бу көннәрдә ЮХИДИ хезмәткәрләре көчәйтелгән эш режимына күчә. Инспекторлар машина йөртүчеләрнең кагыйдәләрне үтәвен, халыкара турнир кунаклары утырган транспортка юл бирүләрен сорый. Циркта роботлар көрәше уеннары үтәчәк, шуңа күрә биредә дә транспорт хәрәкәте шикләнә. Кремль яр буе һәм Кремль күпереннән алып, Казанның 1000 еллык кашында урнашкан машина кую урыннарына кадәр. Универсиада проспекты буйлап хәрәкәт иткәндә Даурия урамыннан Назарбаевка кадәр туктарга ярамый, эвакуатор эшли дигән яңа юл билгеләре урнаштырылган. Ул юлларда иминлекне саклау һәм хәрәкәт итүне тоткарламауны күздә тотып, Вахитов һәм Идел буе районнары хакимияте карары нигезендә куелган. Барлык шикләүләр турында тулырак мәгълүматны Казан мэриясе сайтыннан белеп була. Казан Экспога илтүче юлда да транспорт хәрәкәте күп булачак. Уеннарның күбесе шунда үткәрелә. Оештыручылар киләчәк уеннарын карарга барга теләүчеләргә поезд яисә электричкаларга күчеп утырга киңәш итә. Чөнки бу көннәрдә аларның саны арттырыла, өстәмә вагоннар тагыла. Чулпан Касымова, Ләйсән Саитова, Яңа гасыр каналы.